Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Siz Tataristan Яңа Гасыр kanalında Tatarlar tapşırığını qarıysınız. Bizning maqsadımız türlü tübeklərdə yaşayışı xalqımızı birləşdirib, onların turmuşu həm yaşayışı bilan tanıştırıb. Bugünkü proqramda 53 yıl jurnalistikada. Men her vaqtda yaratып işledim, hem yaratgan kişilerim bilan işledim. Millet için can atıp. Tatar harfleri yoktur idi. Binalarını ezilip, Kazanlığa, Temterli tepetler geldi. Hatta Samara, Ulyanska'ya kadar varıp gitti. Belebey Tatar Gimnaziyası gajeplendirə. 355 balanın 18'i Rus balası. Bu balarından 18'i de Tatar, benim tuğan tilim, Tatar tili deyip ariza yazarlar. Sandıqaşlar Uralda. Balalar bir küp katnaştı. Şunu şartlandıra, şulay Tatarça jırlay, Allah tilese, Tatarça söyleşip de gitti. Bugün Şəxslər səhifəsində ko'rnikli Tatar jurnalisti, Cəmiyyət işçilisi Tataristan Jurnalistlar Birliginin Bəllur qələm böləgi iyəsi, Tataristan Respublikasının ad qazanğan mədəniyyət xidmətkari Rimzil Salixoğlu Valiyev. Римзил Валиевның туған жері Башқұртстан. 1949 жылының 7 мартында Бишбулак районы Гүлсән ауылында. Олай шақта тыңлап тұрдым, әтейімнен интервью алды Қызылтаң журналисті. Ол сұрады оннан, не үшін сен шул вақытта председательге бардың, һәм көрші ауылға не үшін бармадың, не үшін ташлап кеттің деген, нендей шундай бір допрос алды ол. Мен айтам, бұл журналист деген кішілер шулай қазына екен кішінің көңілінде деп аптырадым. Көресің шушай бір тәсір еткендер. 1967 елда Башқұрт дәулет университетінің филология факультетына оқырға кірі. 1966 елдан Яқты юл район газетасында эшлей башлый. Журналистикаға кеткеш, мен гүл сұрау беріп яшадым өзіме. Ауыр сұраулар бердім, ләкин менә бу перестройкаға қадар мен бір юлдан барғанмын. 30 яшында Қозанға келе ул. Роза Туфитулова һәм Гысман Сәдә ярдәме белән үз хәбәрче булып эшкә урнаша. Яшьләр үзәге кунакханәсенең 501-нче бүлмәсе. Иртән тәрәзәне ачам, каршыда Кремль. Радиодан тыңлагыз Казан сөйли дигән тавыш. Күңелемнән рәхәтләнеп елыйм. Мин бәхетле. Шул вакытта ныклы карарга килә. Нинди генә хәл булса да Казанда калачак. 89 елда Казанга килгәч, минем өчен яңа тормыш башланды. Һәм мин шуны әйтәм, мин шул мизгелдән башлап бәхетле, чөнки мин татар дөньясының үзәгендә татар кешесе булып, үземнең күңелемдәгесен шушы юнәлттем шушында. Күрәсең, татар кешесе өчен Казанда яшәү һәм татар язмышы белән шөгыльләнү ул бәхет. Ул Идел журналының беренче баш мөхәррире, Дөнья газетасын һәм радио студиясын оештыручы. Менә урамнан килә идем, шул 40 ел элек тә килгәндә, менә моннан кайымда сәр үткән, монда Тукай, монда Җәлил. Карыйсың да, мин нәкъ шулай туры килде, мин беренче кичемне йоклаганда Волга кунакханасының тәрәзә төбендә булды. Аннан соң актерлар йортына менеп, аның гример бүлмәсендә иртән әзгенә шәрмәтеп алдым. Гомерем шунда үтте аннан. Татарстан радиосы, Идел журналы, Толстой урамында үзебезнең яшәгән урын, Татар конгресс шушы квадратта үтте. Шулай нәрсик, бу язмышка ничек рәнҗисен. Без бүген Римзил Валиевны халыкка күрсәткән хезмәте аркылы ачарбыз. Дөрес, хатыны татар халкының тагын бер шәхсе Зилә Валиева. Уллары 2 оныклары бар. Бәхетле, матур, төзек гаилә. Безгә калса 50 елдан артык журналистикада хезмәт иткән шәхсебезнең нәкъ менә хезмәт юлы кызыксындыра. 2 югары белем алдым һәм бәхетле дип әйтимме, уңыш дип әйтимме, Мәскәүдә яхшы журналистлар белән эшләдем. Югары комсомол мәктәбендә безне укыттылар, яхшы халимнәр һәм яхшы сәясәтчеләр белән очраштым һәм ул вакыттагы СССРның иң яхшы газетасы Комсомольская правданың 21 миллионлы тиражлы газетында шунда эшләдем. Хәзер инде шәхес буларак та, журналист буларак та өлгереп җиттем. Хәзер күбрәк эшләргә кирәк булачак. Ходай күпме биргәндер. Кеше үзенең Ходай биргән һәм әти-әнисе тәрбияләгән аккумуляторның энергиясен үзен гамәлгә куярга. Ана әйтәләр, илгә бирәм, халыкка бирәм дип, улай гына түгел.
Кеше күңелендәгесен мөмкинлеген ачып салырга һәм үзенең потенциалын гамәлгә куярга тиеш. 27 ел гомерен бөтен дөнья татар конгрессына багышлаган шәхес хәзердә оешманың дөнья студиясын җитәкләүче Ремзил Вәлиев журналистларны, сәясәт белгечләрен, тарихчыларны, хезмәттәшләрен түгәрәк өстәл янына җитди сөйләшүгә җыйды. Аның белән параллель рәвештә бер юнәлештә эшләдек. Мин бөтен татар конгрессын башкарма комитетын җитәкләдем. Ул татар автономиясен, федераль автономиясен җитәкләде. Шул чорны ул мин конгресска килгән чор әйтер идем мин, без шактый саллы гына үзара җылы мөнәсәбәттә эшләдек. Шушы юнәлештәге эшчәнлегендә мин югары бәялим. Ремзил әфәндене мин шушы журналистика өлкәсендә информация чикләрендә эшләүче иң көчле журналист дип саныйм. Әлбәттә, киләчәктә дә ул безгә кирәкле эшне башкарырга бурычлы дип саныйм. Әгәр дә Ремзил турында сүз әйтергә кирәк булганда, менә мин аны баш хәрефләр белән язып, остазым дип атар идем. Бу чын мәгънәсендә шулай. Әгәр дә менә шушы 20 елдан артык журналистикада эшләү дәврендә татар журналистикасына күпмедер өлеш керткән булсам, бу Ремзилның да хезмәт җимешләре дип әйтәсем килә. Кайчандыр мәктәптә укып яткан җирдән ул мине шушы радио дөньясына тартып керде. Һәм иң беренче радио журналист ясады. Ул әлдә безнең остаз. Чөнки менә аның шикелле ике телдә дә, татар һәм рус телләрендә дә камил рәвештә уйлап, камил рәвештә сөйли һәм яза ала торган журналистны мин әле белмим. Ремзил Вәлиев дигән журналистның исемен Алла бирсә киләчәк буыннарда өйрәнер дип уйлыйм мин. Чөнки ул алып барган менә дәресләр, ул алып барган журналистика барыбыз өчен дә кызыклы. 53 ел журналистикада эшләп мин рекламация, опровержение дигән нәрсәне алмадым. Беркем дә мине син ялганладың дип әйтмәдем. 70 яшьлек юбилее Татар федераль милли мәдәни автономиясының 20 еллыгына багышланган «Автономное плавание» китабы дөнья күрде. Аны тәкъдим итү чарасы иде бу. Хәтерне яңарту өчен дә, киләчәктә яшь буыннарга аңлату өчен дә бу чын мәгънәсендә тарихны күрсәтә торган чыганак. Ремзил біз якташлар үшін bundan hürmet итәбез. Ул безне җитәкләп Башкортстандағы татарларның милли байрагын югары күтәреп йөрүчеләрдән булды. Татар съездларын оештыручы, татар иҗтимагыйлыгын оештыручы. Татар журналистикасының бик көчле кешесе ул. Мин аның интернеттан да караштырып барам, аның фикерләре белән минем фикерләр күп шәһәрдән килә. Тагын шунысы мөһим, очрашуда милләт язмышы белән бәйле темаларга аналитик сөйләшүләр уздыру өчен Ирек мәйданы клубы барлыкка килде. Иҗтимагый оешмалар турындагы мәсьәлә бик әһәмиятле шундый. Сез барыгыз да ишетеп беләсез, татар милләтенең, татар халкының үсеш стратегиясе эшләнә башлады. Иҗтимагый оешмаларны эшен ничек иттереп оештырырга, аларны бер-берсенә бәйләргә ул бик әһәмиятле мәсьәләләр һәм стратегиядә булырга тиешләр. Үз карашыбызны татар мәнфәгатен без яклый килдек һәм шушы эштә бергә булган бөтен кешеләргә дә бик зур рәхмәт әйтәм. Ләйсән Асадырдинова, Татарлар, Казан. Без алга табада өлкәбездә гомер итүче халыкларның телен һәм мәдәниятен саклау буенча эзлекле эш алып барачакбыз. Бу хакта Пенза өлкәсе губернаторы Иван Белозерцев төбәк татар мөхтәриятенең 15 еллыгына багышланган тантанада игълан итте. Узган гасырда татар әдәбиятына танылган шагыйрьләр, язучыларны, данлыклы шәхесләрне бергән Пенза ягындагы бүгенге вазгыять турында үз хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр итәр. Узган гасырның 80-нчы еллар азагында илебездә милли күтәрелеш башлангач, Пенза шәһәрендә бер төркем татарлар җыелышалар да якташлар дип аталган оешманы гамәлгә куялар. Әлеге оешманың беренче нигез ташларын салучыларның берсе Кадир ага Акъегет хәтта кулъязма рәвештә Нурлы таң дигән газетада чыгара башлый. Татар хәрефләре юктыр иде. Мин аларны эзләп Казанга һәм төрле төбәкләргә килдем. Хәтта Самара Ульяновскага да барып җиттем. Вот шул 6 хәрефне тапмагач инде мин кул белән язып, машинка сатып алгач, аларны хәрефләрне әйләндереп, булмаган хәрефләрне язып кул белән эра дигән
копировальный аппаратта 100 штук чыгарайдым. Мәгълүм булганча, Россия Федерациясында татар милли автономияләре беренче булып Ульяновск, Саратов һәм Ленинград өлкәләрендә теркәлделәр. Һәм әлеге 3 оешма бергә җыелышып шул ук елны Казанда татар федераль милли автономиясын юстиция министрлыгында теркәүгә ирешәләр. Һәм шул елдан соң инде илебезнең башка төбәкләрендә татар милли оешмалары федераль дәрәҗәдә теркәлә башлыйлар. Һәм менә бүген инде Пенза шәһәрендәге татар милли автономиясе үзенең 15 еллыгын өлкәнең зур филармония концерт залында, зур тамаша залында уздыра. Пенза өлкәсендә татар автономиясе моннан 15 ел элек оешса да, андагы зур эшләргә, яңа проектларга Бакир Акҗигитов рәислек иткән чорда нигез салына. Һәр төрле әдәби укулар, фестиваль, конкурслар, авылларда очрашулар уздыру, мәктәпләрне дәреслекләр, матур әдәбият белән тәэмин итүдә гадәти күренешкә әйләнә. Бүген автономия белән Пенза шәһәр думасы депутаты Җиһанша Туктаров җитәкчелек итә. Я решил сломать стереотипы отношения к нашим праздникам, показать, что татары это трудолюбивый, гостеприимный и талантливый народ. Что мы это не только Сабантуй, Чак-Чак и Тюбетейка, это серьезные производители. Вот на этой выставке мы показали наших серьезных производителей татар Сурского края. Грантовый поддержка буенча Тургайны үткәрдек. Менә декабрьдә узды. Адель Кутуй багышлаган мероприятиялар чарада үткәрдек. Тагын без балалар белән олимпиада буенча, татар теле буенча мәктәпләрдә, районнарда конкурслар и различные мероприятиялар үткәрәбез. Күптән түгел генә Пенза шәһәр думасы татар мәдәният үзәге ачу өчен бина да биргән. Анда бүген төзекләндерү эшләре башланган. Шул ук вакытта шәһәрдә җәмигъ мәчете төзелә. Шунысы мөһим. Бердә дини һәм дөньяви вазгыять параллель рәвештә алып барыла. Бу хакта юбилейга килгән Мәскәү кунаклары да билгеләп узды. Без хәзерге вакытта дин белән мәдәниятне айыра алмыйбыз. Без Аллага шөкер, мусульманнар, без татарлар һәм дә без бергәләшеп бу эшне, хезмәтләрне алып барырга тиешбез. Чөнки без бер кавым. Аллаһ Тәгалә үзе дә Кур'ан Кәримдә әйтә: "Мин сезне төрле кавымнар буларак яраттым, әмма сез бер-берегезне тырышыгыз белергә, тырышыгыз бер-берегез белән дустырга." Качан без дуст торабыз башка кеше белән, качан без үзебезнең мәдәниятне беләбез, үзебезнең тарихны беләбез, телне беләбез һәм башка яныбызда булган күрешебезнең дә тырышабыз өйрәнергә. Тантанага кунакка килгән Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов бәйрәм башланганчы өлкә губернаторы Иван Белозерцев белән очрашып, төбәк татарлары тормышына һәм яңа мәчет төзелешенә кагылышлы мәсьәләләр хакында да сөйләште. Әгәр дә теләктәшләр булмаса, әгәр дә аны файда күрмәсәләр, әгәр дә алар эшләгән эшне күрмәсәләр һәм татар оешмасының авторитетын күрмәсәләр, әлбәттә монда килмәгән булырлар иде. Бүген алар монда Пенза татарлары автономиясе үз эшенә укытучылар һәм мәдәният хезмәткәрләрен генә түгел, аягында нык басып торучы эшмәкәрләрне дә татар байларын да җәлеп иткән. Шуларның берсе өлкәнең кулланучылар җәмгыяте рәисе Рөстәм Агишев. Автономия кирәк, обязательно автономия кирәк. Ул татарларны берләштерә, усраштыра и как-то связующее звено между татарами, правильно? Конечно, властями тоже какой-то там должен быть какой-то связь какая-то обязательно, понимаешь? Это вот автономия, конечно, якшил автономное движение, правильно? Федеральный закон без бар, вот, поэтому, конечно, усилить кирәк. И, конечно, и как-то вот закон барда, но кирәк материальная поддержка обязательно автономия. Филармония залы фойесында татар милли конкурсын чагылдырган гаять тә кызыклы интерактив күргәзмә оештырылган. Монда акча сугудан башлап чабата үрүчегә кадәр килгән. Шул һөнәрне ары-бире өйрәнәләр, unutmasınlar. İlkigi zaman ilkigi ниләребезне. Бәйрәмгә килгән өлкә губернаторы да башта файдагы татар эшмәкәрләр җитештергән хәләл ризык сәүдә күргәзмәсен карадылар. Аннан соң ул зур сәхнәдән татар милли тормышында катнашучыларга һәм иганәчеләргә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Бәләбәй татар гимназиясе гаҗәпләндерә. 355 баланың 18-і рус баласы. Бу баларның 18-і дә татар, минем туган телем татар теле дип ариза язалар. Сандугачлар Уралда. Балалар бик күп катнашты. Шуны шатландыра, шулай татарча җырлый, алар Алла теләсә, әле татарча сөйләшеп тә китә. Башкортстанның Бәләбәй шәһәренә бөтен республикадан ак калфаклар җыелды.
Килгән кунакларга Бәләбәйнең татар гимназиясе укучылары сәхнәләштерелгән тамаша әзерләде. Шулай ук әлеге шәһәрдә яшәүче күренекле хатын-кызларны данлады. Бәләбәйнең сәләтле балалары һәм уңган үткен татар ханымнары белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышты. Бәләбәй шәһәрендә һәм бигрәк тә гимназиябездә олы кунакларны каршы алуыбызга бик шатбыз. Борынгыдан килгән Нәүрүз бәйрәмен яки Яңа елны Бәләбәй татар гимназиясында үзенчәлекле итеп каршы алдылар. Моңа кадәр укучы балалар гореф-гадәтләрдән калганча сыйныфтан сыйныфка Нәүрүз такмагын укып яки яттан әйтеп бәхет уңышлар теләп йөргән. Быел мәктәпкә килгән кунакларга көтеп алган яз бәйрәме белән котлауны балалар сәхнәдән җиткерде. Язны бик көтәм, чөнки яз көне кар эри, кошлар кайта, агачларда яфраклар килеп чыга. Бәләкәй класслардан ук җырлап йөрим. Минем шулай ук апам да җырлады, монда укыды, бу гимназиядә. Туган телләрне өйрәнү буенча кергән үзгәрешләр Бәләбәй гимназиясына кагылмаган. Бүгенге көндә биредә 355 бала укый. Барлык укучыларга атнасына 3 сәгать татар теле һәм әдәбияты дәресләре керә. Мәктәп директоры Дамир Хәбибрахманов сөйләвенчә, гимназиядә хезмәт, җыр һәм физкультура дәресләре шулай ук туган телдә укытыла. Бездә 18 рус баласы укый. 355 баланың 18 рус баласы. Бу баларның 18 дә татар, минем туган телем татар теле дип ариза язалар. Мәҗбүри бер нинди җәлеп итү юк дип әйтәсем килә. Үзләре язып, безнең чөнки алар татар телен, татар әдәбиятын өйрәнәм дип киләләр бит инде. Гимназиядә эшләүче татар теле укытучылары туган телгә кызыксынуны арттырыр өчен төрле чаралар уйлап таба. Мәсәлән, Лүзия Фаттахова балалар белән берлектә Илһамлы каләм гәзитен чыгара. Укучылар иштәлек өчен җавап бирсә, тәҗрибәле укытучы гәзитнең версткасын ясый. Татар теле минем уемча ул каннан килә. Баланың исем фамилиясе татарча булса, мин сорыйм, әбиең кем, картәтиең кем? Әгәр татарлар икән, иманым камил, бу бала татар телен өйрәнә. Һәм ул барыбер дә аның каны белән бирелгәч ул сөйләшә. Дәрестә ул авызын йомып кына утырса да ачылып китә. Аның аңына кирип кала. Бәләбәйгә килгән кунаклар арасында Ак Калфак хатын-кызлар оешмасының җитәкчесе Кадрия Идрисова да бар иде. Бик чиста кимәлдә алар безнең үзебезнең саф татар телендә бөтен балалар рәхәтләнеп сөйләгәнен күрдек. Бәләбәйдәге Ак Калфак оешмасы бүлекчәсе 2 ел элек ачылган. Биредә шәһәрнең иң актив ханымнары һәм туташлары очрашып, фикер алыша, авылларга чыгып төрле милли чаралар уздыра. Бүген исә алар Бәләбәйнең күренекле хатын-кызлары белән таныштырачак. Ак Калфак оешмасы вәкилләренең утырышы Бәләбәйнең Урал Батыр мәдәният үзәгендә дәвам итте. Биредә зур уңышларга ирешкән, төрле һөнәргә ия булган шәһәргә билгеле 5 хатын-кыз данланды. Дилә Садыкова 41 ел дәвамында балаларга татар теле һәм әдәбияты укыткан. Тәҗрибәле укытучы сөйләвенчә, төрле буын укучылары аны бүген дә танып, якын итеп туган телдә эндәшә. Укытучының исә яшь коллегаларына үз киңәшләре бар. Менә без җыядырык ата-аналар собраниелары. Мин Симбика журналын гел аладырым, шулай дип таратадырым аларга, укытучыларга. Алар укый, кызыксына, шулай дип кызыксындырыр өчен нәрсәдер эшләргә кирәк. Бүгенге көндә Башкортстанда актив рәвештә эшләп килүче Ак Калфак оешмасының бүлекчәләре саны 40-тан артык. Төбәктә милли үзаңлы хатын-кызлар төрле проектлар уйлый, кызыклы чаралар уздыра. Башкортстандагы Ак Калфак оешмасының җитәкчесе Люция Вафина әйтүенчә, татар җәмгыятьчеләренең эшчәнлегенә башка милләт вәкилләре дә кызыга. Без бөтен милләтләрне дә чакырабыз. Безгә бигрәк тә дуслык кирәк, бер-беребездән өйрәнү кирәк. Күбесе үзләре мөрәҗәгать итәләр. Безне чакырыгыз әле, сез ничек эшлисез әле дип сорыйлар. Миләүшә Латыйпова, татарлар, Бәләбәй шәһәре. Телне саклау безнең бөтен халыкның бурычы ул. Ләкин шул вакытта җитәкчеләрдән күп нәрсә тора. Беренчедән, чыннан да яңадан бар милли университет безнең булырга тиеш, татар милли университеты. Аннары икенчесе дип саныйм мин шул һәр районда bir elitный татар гимназиясе булырга тиеш.
һәр районда мәҗбүри рәвештә. Һәм аны шулай куярга кирәк. Анда инглиз, төрек телләрен укытып, шулар белән балаларны, ата-ананы кызыктырып, һәм аннан соң иң камил җиһазларны булдырып, иң яхшы укытучыларны тауып, сайлап алып, конкурс белән, һәм аларга әйбәтләп түләп эшләтсәң менә, ул гимназия эшли. Үз дәүләтен саклый алмаган милләткә телен саклау җиңел түгел. Татар телен гаиләдә өйрәнергә кирәк дигән нәрсә. Әлбәттә кирәк гаиләдә, ләкин гаиләдә өйрәнеп кенә ул аннары шигән тел булып калачак. Яна бит шигәннәр гаиләдә әйбәт сөйләшәләр. Арбада утырып бара йөри, җырлап бара шигәнчә. Менә без ана шул хәлгә калабыз. Шуңа күрә телнең нигезендә бары фәннилек ятырга тиеш. Әгәр фәне бетсә, тел бетә. Урам тел булып кала. Екатеринбург шәһәренә кабат сандугачлар җыелды. Урал сандугачы төбәгара конкурсы быел аеруча истәлекле. Урал баш каласына Россиянең 11 төбәгеннән 200-дән артык катнашучының җыелганы юк иде әле дип җиткерә безнең хәбәрчеләребез. Бәйгедә нинди җырлар башкарылды? Кемнәр катнашты? Узган еллардан бу конкурсның аермасы нидә? Киләсе язмада. Урал сандугачы татар көйләрен башкаручылар фестиваль конкурсы 2004 елда Екатеринбургта барлыкка килә. Башта ул 2 елга бер тапкыр, аннары күп санлы мөрәҗәгатьләр һәм сораулардан соң ел сайын үткәрелә башлый. Урал сандугачы конкурсы һәр ел яңа исемнәр һәм талантлар ача дисәк, һич тә ялгыш булмас. Урал сандугачы фестивале безнең быел 12нче тапкыр үтә. Гомумән алганда, менә соңгы елларда аны үткәрү авырлаштырыла бала. Ничектер финанс якларыннан да кризис бөтен нәрсәдә чагыла. Шуңа карамастан теләүчеләр, катнашырга теләүчеләр бик күп. Быел безнең 11 төбәктән катнашучылар килде. Россиянең 11 төбәгеннән. Иң ерак шәһәр дип Санкт-Петербургны саныйбыз инде без. Тобольскилардан, Ярославльдан, Татарстан, Башкортстан һәм Урал төбәкләреннән гомумән катнашучыларның географиясе киңәйде. Һәм безнең фестивальне менә шулай итеп дөньяга таралуына без бик шат. Ничектер эшлисе килә. Бөтен авырлыкларны җиңәсе килә. Гомумән әгәр дә бу халыкка кирәк икән, димәк безнең эшебез кирәк дигән сүз. Урал сандугачы 2019 бәйгесенең үзенчәлеге инструменталь ансамбльләрнең рекордлы саны. Бирдә баян һәм гармуннан тыш, рояльдә, скрипкада, флейтада да уйнадылар. Яшь буын нигездә русча сөйләшсә дә, Урал сандугачы конкурсында туган телдә җырлаучылар кимеми. Балалар бик күп катнашты, аны шатландыра. Мин инде махсус туктатып сорыйм, мен әйтәм, татарча беләсеңме дип. Алар миңа урысча җавап бирә, әмма ләкин татарча җырлый. Шуны шатландыра, шулай татарча җырлый, алар Алла теләсә, әле татарча сөйләшеп тә китә. Чөнки андай очраклар бик күп булды, шушы татар моңына катнашучылар арасында да чит төбәкләрдән. Вот благодаря конкурсу татар моңы без научились татарскому языку дип, шулай менә потихоньку өйрәнәбез дип. Шуңа күрә конкурсның киләчәге бар, бик матур, регионда гына түгел, шушы сибелеп яшәгән татарларны берләштереп, очраштырып, рәхәтләнеп, бер җырлаштыра торган бер матур конкурс. Быел бәйге нәтиҗәләре буенча 4 җырчы Вил Усмановтан Казанда узачак татар моңы халыкара телевизион конкурсында катнашырга чакыру алды. Әлеге исемнәрне хәтерегездә калдырыгыз. Екатеринбургтан Рушан Камалов, Чиләбедән Анжелика Муратова, Свердлов өлкәсенең Красноуфим районы Баяк Тамак авылыннан Илона Василова, Чиләбе өлкәсенең Троицкий шәһәреннән Алсу Мөхтарова. Мондый уңышларга зур хезмәт, үҗәтлек һәм татар музыкасына мәхәббәт булганда гына ирешергә мөмкин. Мин җырладым Әллүки дигән җырны, татар халык көенә Габдулла Тукай сүзләренә язылган җыр. Ул бик катлаулы җыр. Җырны сайлаганда ничәдер тапкыр мин үзгәртергә туры килде. Ялгышмаган дип уйлыйм, килеп чыккандыр дип уйлыйм. Миңа монда бик ошады. Монда Ярославльдан, Башкортстаннан, Татарстаннан, Уралдан катнашучылар килгән. Бик күңелле, бик кызыклы булды. Урал сандугачы 2019 бәйгесе җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Айрым башкаручы, ансамбль, инструменталь башкару номинацияләрендә махсус призларга ия булганнарны һәм лауреатларны тамашачылар кайнар алкышлар белән каршы алдылар.
Тантана ахырында музыка форумында катнашучыларны тагын бер бүләк көтә иде. Татарстан Республикасының халык артисты Вил Усманов Урал сандугачы конкурсы өчен махсус язган гимнын башкарды. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, татарлар, Екатеринбург. Бүгенге әзерләнгән сюжетларыбыз менә шулар иде. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Авырлыкларга бирешмичә, күркәм гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.